sihri hıyallar dünyasına. Kozgalın dostlar ayda birge. Cinkliklar, cinkliklar, şayançın cinkliklar, taşır bizden konakta, onlar üzülüne. Cinkliklar, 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 diktirmezken dik şayan, dostlaşalar bilen. Cinkliklar, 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 sine kadar. Pışıkşık kıvırsık. Selam Manyunya. Oy, temli iskile. Tizrek. Birer temley bir hele. Ye, tizrek bir. Nega tez kerak? Çünkü mena tizgine bir uylarga kirek. Pankrat bulay deydi. Nişikale kıskası. Birer temli bir oşasan boş tizrek işli deydi. Aha, ne turunda oylarga jıynasın? Nerseydi bunda? Balık tızlау сыйықшасы. Ул әле әзер түгел. Сиңа аны кабып карарга берәү дә тәкъдим итмәде. Монда тәртип булырга тиеш. Eğer tertip bulmasa şundan nerse? Андый очрак өчен. Anladım. Şiklenmeyeyim. Ярар инде хәсрәт капчыгым. Rahmet sin eybet. Eğer şokolad bule gitsen onu hiç şeksiz senin bilen buluşam. Бүләк итмәсәм, Buluşur eyber bulmay. аңлашылды. Нәрсә турында уйларга җыйнган идең? Миңа нәрсе эшләргә икән дим. Күңелсез. Үзеңә шөгыль тап. Мин гел эшлим. Шуңа миңа күңелсез түгел. О, әйе шул, әйдә. Мин сиңа булышам. Ни эшләдең син? Синең булышуыңнан бер файда юк. Бик матур. Кар яуган кебек. Әйе, матур имеш. Кыбырсык. Тагын эш ясадың. Син хәзер пилмән эшлегенә охшагансың. Әйе, һичшиксез. Мин сөйләшүче зур пилмен. Ой, тыңла әле, бір уйлап таптым. Әйдә, мине суыткычка куй. Кемдә булса килсә әйтерсең. Суыткычтан нәрсә бар әле? Ашасың. Аннан мин килеп чыгам. Ага, суыткычка керсәң, бар нәрсәне ашап бетерәсең. Бүтән нәрсәне дә ашамыйм, чынлап әйтәм. Моның кадәрен ашый алмыйм. Син үзеңне белеп бетермисең. Кичкенә булсаң да син бик күп ашыйсың. Син исмәк кебек. Минемчә, бу шәп фикер. Салкында баш яхшырак эшләйдиләр. Әмма кайберәүләргә моның да файдасы тими. Чөнки аның башы эшләми. Сәлам, Манюня. Сәлам, Котя. Нәрсә бу? Бумы? Ой, ул чын бит. Бу шаккаткыч. Кыбырсык бераз суыткычта утырырга булды. Нәрсә? Мин бераз җыштырып алдым. Мин куертылган сөт белән бутап горчица ашаганмын. Кем аны якыны гына куя инде. Гадел кыбырсык зыян күрә. Ул горчицаның ачылыгын белсәң. Сорамыйча әйберләргә тимә. Нинди сөт, нинди горчица? Манюня, оныттыңмы әллә? Әңгәмә фотосессия. Газетның беренче битендәге язма. Манюня шәһәрдәге иң шәп пешекче. Бәлешем. Бәлеш пешерү авыр эш түгел. Аны теләсә кем пешерә ала. Мәсәлән, мин. Мәсәлән, ул. Я киттек, үтенеп сөреп. Я ярар. Сырлы суганлы бәлеш пешерерсең. Менә моны. Караны, бутама. Шикләнмә. Мине беләсең бит. Белгәнгә күрә әйтәм дә. Мин пешекче, мин танылган пешекче. Аш бүлмәсе хуҗасы, табалар башлыгы, кастрюльләр патшасы, пешекче кыбырсак. Искиткеч. Я нишләргә кирәк? Камыр басарга хәзер басам. Бик җиңел. Ай, җибәр әле, җибәр мине, җибәр. Ах, син шулаймы? Мин алайса булай.
Ашарга пішіру қиын іш екен, ой. Ой. Eğlendin mi? Hazır mı seni? To'xta! Osarga pişirishni anda qiyin ish ekan. Manyuni o'zi pishirsin. Amin bo'ldira olgan ishimni gina ishlarmin. Başlayız. Neden başlarga da bilmeyim. Pişik kişinin tüp kagidesi nerse, tomaşaçılarının şunu bilesi kile. Son. Pişikçi her vakit uyav bulurga tiyiş. Selam Manyunya. Oy. Sen ol tugul. Нәрсе? Аның өчен мин, күрәсеңме? Бәлеш пешерәм. Pişire bilesin mi? Мanyуни бу эшне миңа ышанып тапшырган икән, димәк беләм. Şep. Sen nindi beliş pişiresin? Үзең күрмисеңме ни? Min yaratkan. İtle beliş. Sana yardım kirek mi? Мanyуни бу эшне миңа тапшырды. Ярар булыш, әлбәттә. Миңа кайнатманы илтергә кирәк. Bir qaşanda şamahisen yoğaltmaska, temley birine küp salmaska kirek. Pişikçi özün kulda tutarga tiyiş. Sabırlık, tınışlık, gadil bulu kirek. Ya, nişik? Шеп, мин өйрәтеп торсам, ашарга пешерергә дә өйрәнерсең әле. Hazır. Mişke. Юк, үзем тыган Панкрат. Син бар, bir сәгатьтән кин. Kim kovab karı? Manyunya kayda? Коти янына китте, ә миңа бәлеш пешерергә кушып калдырды. Булышасыңмы? Elbette buluşam. Алайса әнә, рецепт өстәлдә. Азык түлікні турау да бик mühim. Bu zerken işine teng hizmet. Kişirni bik vaqt turarga kirek. Kebistani da yuqa turasan bik şep. Osh bo'lmasi her vaqt shista bo'lirga tiyish. Chunki bizning ishda eng muhimi puxtalik. Puxtalik ham oziq-tulikni durust saylav. Tag'in shunisi bor. Osh bo'lmasida foydali rizqlar bo'lirga tiyish. Shakar, konfet, shokolad ko'p bo'lmasqa tiyish. Shin pishikchi buni gil esinda tutar. Мишкә тыксак та була кебек. Мен хәзер мишне кызылатам. Тиз генә бәлеш пешерәм. Ням-ням-ням. Uzaq мәлі. Инде булды. Зур рәхмәт, Манюня. Бик яхшы. Миңа ашыгырга кирәк. Күңелем нидер сизенә, нидер булган. Бәлеш. Никтер борчыла башладым. Апче, менә күрдеңме? Бәлеш пеште, кыбырсак әйткән сүзендә торды. Бу нәрсә бәлеше? İtniki. Yokla. Almanıkı. Kebiste de var. Шоколадлы нәрсә? Барын да салдыгызмы? Нигә әллә ничә бәлеш пешерергә? Берәү җитә. Бу минем серле рецепт беләсегез килсә. Пешекчә кыбырсак рецепты. Кем беренче авыз итә? Берәрләп кенә. Bilesizmi? İsime düştü benim mühim işim var. Eminem elektr pışkası söndürülmeyi kalgan. Eminem aşısın kilmeyeliğe. Şulay. Берәү дә аш булмагач, мин тиз генә башка бәлеш пешерермен. Кем булышырга тели? Мин. Мин бик оста. Пешекчә. Бик тәмле. Менә бу ризык. Манюня. Миңа эшләгән өчен бүләк бармы? Бардыр бит. Син бүләгеңне алдың. Әйе, кабарсакның үз рецепты булу бик яхшы. Аш калсаң каласың, әмма бер кайчан күңелсезләнмисең. Хыйшиксез. Утны кем сүндерде? Эх, син. Пешекче.
Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде. Текстны укыдылар: Илнур Закиров, Илсия Ганиева, Гүзәл Сибгатуллина, Илназ Сибгатуллин. Тавыш режиссеры Оскар Усманов. Хәзер мишне кызулатам. Тиз генә бәлеш пешерәм. Мәм. Сихри хыяллардан ясына Козгалык дуслар әйдә бергә Джингликлар, шаянчык джингликлар Дәшә безнең кунакка, алар үз иленә Джингликлар, джингликлар Тик тормаска бик шаян Дуслашалар белән Джингликлар, джингликлар Сине көтәм Явыз жон иясе кирәк. Озак утырылган. Кемгәдер уңыш елмая. Нәрсә? Мажаралы әсәрләр уку атнасы тәмаммы? Синнән башка күңелсез булды. Әйе. Шынлапмы? Минемчә сиңа һәрчә күңелле. Чынлыкта бик күңелсез. Кара син аларга. Кемне күрәм мин? Бу? Күптән күренмәдең, дустым. Монысын әйтеп тә тормыйм. Бик матур. Акыллы баш, күргәзмәгә килергә онытма. Һич шиксез киләм. Барысы да әйбәт, яхшы күңелле. Фу! Күргәзмәгә килергә онытма. Дә. Күңелсез бит. Сәлам, Панкрат. Бәлеш белән чәй эчәргә кер. Җиләкнеке, дип ышанам. Бар, әнә Манюнядан бәлеш урла. Кызык булачак. Нигә? Ул булай да бире. Менә кара. Манюня, бер кисәк бәлеш бир әле. Бир инде. Үтенәм. Ай, шуннан да күңелсез. Китаптагыча түгел. Нигә әле юк ди? Шәһәрне моңсулыктан коткарармын. Ваня, син явыз робот ясый. Аласың бик явызны. Начарлык эшләп йөри торганны. Шаяртам. Юк, ясый аласыңмы? Ясап карармын, әмма соңрак. Әлегә ярдәм итә торган робот ясыйм. Ул кирәгрәк. Юк икән, юк. Ярар, үземә ясарга туры киләчәк. Килеп җитте ниһаять бу сәгать. Моңсулыктан коткарды шәһәрне Панкрат. Үзен күрсәтте каткан дусларга. Бүләк итте ул аларга энә. Аса! Джингл шәһәрендә беренче явыз барлыкка килер. Кара Панкрат. Юк. Алай булса мин икәнне беләчәкләр. Карап! Искиткеч! Ой!
Сірлі қорақ. Ой, ой. Явыз болу, бик ауыр. Нәрсе екен ол? Сок шығарғыш. Бик ауыр. Кім ішлеген бұл нашарлықны? Кирәк бит. Сок шығарғышны ұрласынлар әлі. Урламаган уланы минем капка төбенә китереп куйган. Ярдәм итүче исемен белүемне теләмәгән. Аның кем икәнен беләм кебек. Кім? Игелекле шаһзадә Батыр. Ә минемчә, ул видеоне. Әнә ул килә. Эй, Батыр! Миңа башка төрле нашарлык эшләргә кирәк. Әйе. Юк, соңыннан хатамны төзәтәм. Хикмәт тетрәнүдә, селкенүдә, тирбәлештә, куркуда. Сезне куркытырмын. Ой, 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 ой. Ой, орта. İkincisi, sənğət əsərin yox idi. Qarab qarıq. Tamam. Bu iskitkiş. Tan kalırlık. Karagız nindi tüsler. Tüslerini şep kullanğan. Oh, bunu kim işlegendir bilmeyim, ama kındaşın barlıkka kiru bәхәссез. Нәрсә? Жетті. Шын явызлық эшләр вакыт жетті. Өченчесе куркыту, өркүтү, дөньяны югыйту. Тиздән күрерсез. Башкача сөйләрсез. Әлеге сәхнәне күргәч, ах итәрсез. Үзегез күрерсез. Билгесез Батыр имеш. Явызлыкның нәрсә икәнен күрерсез. Башладык. Та-дам! икәнсең. Белсәң икән, безнең Батыр кабат Чәчәкләр бәйрәменнән соң 2 атна сәхнәне сүтә алмадык. Йөрергә кыен иде. Ә ул Нәрсә? Панкрат? Син монда нишлисең? Бу мин түгел. Ник булай киендең, а? Бу мин түгел. Мин сезне белмим. Ни булды? Кара битлекле Батыр синмени ул? Батыр түгел лә мин. Эй, дуслар! Кара битлек кигән билгесезне таптым. Карагыз әле, кем бу? Бу Панкрат. Панкрат кирәк бит. Панкрат, нигә бер ни әйтмәдең? Чөнки мин Батыр түгел. Явыз җан иясе. Явыз җан иясе. Кирәк бит. Менә бу яңалык. Елма әле. Фотога төшермә. Батырлык эшләргә сезне нәрсә дәрде? Киләчәктә бу эшегезне дәвам итәргә уйлыйсызмы? Мин
Dostum, sen akıllı başkına түгел, ijatçı da ekan, bizga birga ko'rgazmaga hazırlanırga kerak. Kıbırsık. Oy. Ya жетті. Мен батыр түгіл. Киресінше нашарлық ішләдім. Бум. Шәһәрдә күңелле булуын теләдем. Әмма берни дә барып чыкмады. Син нәрсә? Барысы да күңелле булды. Һәм серле булды. Сук чыгаргычны кем алып килде икән дип күпме уйландым. Беләсеңме? О, шынлапмы? Әлбәттә шулай. Кыйманы шулай итеп буяуың таң калырлык. Һәм бик серле булды. Ярар, алайса тагын эшләп карыйм. Туктап. Джингл шәһәрендә маҗаралар оештыруга мин җаваплы. Явызлар ял итсен. Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде. Текстны укыдылар Илнур Закиров, Илсия Ганиева, Гүзәл Сибгатуллина, Илназ Сибгатуллин. Тавыш режиссеры Оскар Усманов. Сихри хыяллардан ясана Козгалык достлар әйдә бергә Джингликлар, шаянчык джингликлар Дәшә безнең кунакка, алар үз иленә Джингликлар, джингликлар Бик тормаска бик шаян Дуслашалар белән Джингликлар, джингликлар Сине көтәләр Тузан сургыч кытыра. Котя! Аш! Котя! Анда икәнеңне беләм. Монда түгел мин. Ишекне ачмыйлар, димәк өйдә кеше юк. Балалар бакчасы диярсең. Котя! Куркасыңмы әллә? Әпши! Ой! Ой! Котя! Шулай дип уйлаган идем. Бүлмәне җыештырырга уйламагансың да. Җыенган идем, тик сүз бирдең бит. Кара, тузан һәм пычракта утырасың. Булай ширләргә дә мөмкинсең. Ни булды соң? Син бүлмәңне чиста тота идең бит. Шулай килеп чыкты. Башта җыештырырга вакыт булмады. Хәзер нәрсәдән башларга икәнен дә белмим. Менә нәрсә, Котя. Әйдә булай. Бүлмәңне җыештырмыйча, мине кунакка чакырма. Соң шарт куймыйча булмый. Җыештырырга булдыңмы, ә? Шулайрак. Моны җыештырырга 100 ел кирәк. Уйлап таптым, синде алай-булай зур торт я конфет юкмы? Анысы нәрсәгә тагын? Ярар, алайса яшәсен сөйкемле шибәр һәм тапкыр кыбырсак, яр әле ул бар дип әйт. Нәрсә уйлап таптың син? Башта әйт. Яшәсен, сөйкемле, шибәр. Дәвамын хәтерләмим. Ярар, барын да әйттең дип саныйк. Киттек. Нәрсә бар анда? Үзең кара хезмәттәш. Аяк киемен чистарту эше башланды. Аяк киемен чистарту тәмамланды.
Оларды тартмаға тұтарам. Тартмаға тұтарып бітірдім. Жиыстыру ішіне тұтынам. Шап. Ушак каткыч. Yok, Ваникаем, Ваням, үтініп сырым. yok. Аңла инде, ул робот миңа бик кирәк. Мин көн буе шәһәр буйлап йөрим, яңалык эзлим, җыштырырга вакытым юк. Мин синең турында мәкалә язам. Синең фотоны беренче биткә куям. Бик яхшы. Йөзеңне җитди ит, җитди. Әйе, шулай. Мәкаләнең баш исеме. Ул яңалыкка омтылып яши. Шәп яңгырый, шулаймы? Yok. Әйе. Дөресрәге яшәп яңгырый. Әмма роботны сиңа бирмим, сорамада. Ул тәҗрибә өчен генә. Әгәр супер акылын кабызсаң, ни булачагын кем белсен. Ваня! Нәрсә, кыбырсык? Карагыз әле аңа, ул миңа нәрсә кыбырсык ди. Манюняның газ плитәсе ватылган хәзер шартлай. Ул монда ял итә. Ой, хәзер барам. Сау бул. Барып чыкты. Без бит аны 1 сәгатькә генә. Әйе, алып торабыз, хезмәттәш, алып торабыз. Робот, урлаучыларның тормышы мондый авыр дип уйламаган идем. Сизәм, кемдер ботка аз ашаган. Булышсаң икән. Мен сиңа булай да булышам. Күрерсең, бар нәрсә ялт итәчәк. Ай, Жиыстырырға тұтынам. башладык. Эй, әкрен, тукта. Эй, тукта. Эй, тукта. Менә сиңа мен. Ушак каткыч. Беренче тапкыр сүзсез калдым. Менсіз нишләр идек? Моны кем уйлап табар иде? Карап булдык. М. Котя, мин ялгышканмын. Дуслар шарт коймый. Дуслар бергә җыелып, ярдәм итәргә килә. Видюня хәзер килә. Ваня өендә юк иде. Бәлки сез соңрак килерсез, ә? Ничек инде? Әйтик, ярты сәгатьтән яки иртәгә? Уялырга кирәкми. Бүлмәңне тиз генә җыештырырбыз. Кайчан җыештырдың? Манюня, Котяның өйе пышыранган, аны җыештырырга кирәк дидең бит. Бер ни аңламыйм. Жиыстыру іші тәмамланды. Бу нәрсә тагын? Аптырама. Мин ниндидер тавыш. Бу минем ашарга өлгермәдем. Эшем бик каты быгырдый. Манюня, тукта. Менә сиңа Яе. Ваняны эшли алганмы? Шаккаткыч. Аны монда кем китерде? Бу мин. Беләсезме, эш шунда. Ул пешерә дә беләме? Бөтен эшне эшли. Акчасы іште әзір. Эй! Ваня акыл иясе. Аның роботы мөгъҗизага тиң. Тик аннан интервью алып булмый. Миннән ал, миннән. Үтенәм. Шешек утырту ішін тәмамладым. Тагын нинди эш кушарга икән? Комачаулама, кыбырсык. Бу тимер именә игътибар күп. Манюня җиләк кайнатмасын ашарга ярыймы? Аша. Исән бул. Карагыз. Монда бассаң пешерәдер. Панкрат, синең телескопың белән уйныйм әле. Бар, уйна. Бу нәрсәнеке икән? Бу аның супер акылы. Ваня аңа басмаска кушты. Нишләп икән? Чыннан да нишләп? Әйдә басыйк. Супер акыл ішли башлады. Ниһайет. Хәзер робот әмерләрне үзенә үзе бирер. Аның супер акылы нигәдер ошамый миңа. Жиыстырып алырга. Кыбырсыкны юарга. Яши бер аны. Каршы киләләрме? Юк итәргә. Кирәк бит, үтенәм. Кыбырсыкны юдым. Хәзер аны сыгабыз. Панкрат, син бик акыллы, нишлибез? Качабыз! Туктагыз. Сез ничек җимергәнемне күрмәдегез әле. Ашарга пешерергә. Әзерләргә. Чистартырга. Юарга. Пешерергә. Төшке аш әзер. Ашатырга. Тәмле булсын. Бу кытышкыч. Мин моны ашамыйм. Котя, аны ничек сүндерәсең? Син беләсеңдер дип уйлаган идем.
Котиға булышабыз дейділер. Үзләре қоядыр кеткеннер. Ой, достым, сен мындан ішлейсің. Ял итем. Ярый, кабача уламайым. Төшір мені мұннан. Күлесің ме? Ял итем дейдің бейт. Мен сеңа шәһәрдә ақылдан язған робот бар дейсем, ышаныр идең ме? Не болды мұнда? Бұл Фрося. Эй, мені ұныттың бит. Федюня, ярдәм ит! Темір иімі хәзір күрерсең. Мен Керек mi? Kabarsak mı yuvarga? İkinci tapkır керек mi? Мен мұңа түзі olmayayım. Тузан зурғыш! Дусларыма тиесі болма! Менә сиңа! Йылмай тимер өйімі! Менә сиңа! Матбуғатқа ирек! Мә! Менә шулай! Ha ha ha. Başlatırga.